Кеше хакы. Без инде гади темаларны алмыйбыз. Һәм безгә мөһим вәгазьләрдә үзебезгә инде файда алырга, файда инде була вакытларның чикләрен дөрес аңлау, дөрес тормышта куллану һәм шуның аркасында ахирәткә тыныч рәвештә күчү, Аллаһ Тәгалә каршысына ул безнең белән разый булыр дип өметләнеп күчү. Аның өчен безгә инде белергә кирәк кайсыбер белемнәрне, шуларны без бу вәгазьдә карап чыгабыз кыскача. Аллаһ Тәгалә кешеләрне барлыкка китерүче, без барыбыз Аллаһныкы, иннә лилләһи, без дөреслектә Аллаһ бәндәләре, Аллаһның мәхлуклары. Һәм аңарга без кире кайтачакбыз. Ул безне барлыкка китерә икән, Ул безне кайгыртучы, Ул безне ризыкландыручы, үз вакытында безгә тормышны бирә, бу дөньяга китерә, үз вакыты җиткәч, үзенең чиксез белеме белән, билгеле бер вакытта һәр кешене үз вакытында ахирәткә күчерә. Һәм инде ризыкландыручы бер Аллаһ Тәгалә генә. Ул турыда бүтән хәдисләр, бүтән аятьләрдә дә килә. Әгъузу билләһи минәш шәйтанир раҗим. Әлиф ләм мим. Заликәл китабу ла райба фих, һудән лил муттакин. Әлләзина юъминуна бил гайби ва юкыймуна ас-салах ва юкыймуна ас-салата ва мимма разакнахум юнфикун. Монда инде сүз бара иман китергән тәкъвалы кешеләр турында, Аллаһтан куркучы мөэминнәр. Алар кемнәр? Алар ышаналар Аллаһны күрмичә. Бу дөньяда без Аллаһны күрмибез, ләкин иман китергәннәр, иман китерәләр Аллаһны үзен күрмичә. Аның китабы аркылы, җиткерелгән белемнәр аркылы һәм инде уйлану аркасында бу дөньядагы төрле гыйбрәтле хәлләрне карап, Аллаһ Тәгаләгә иман китерүчеләр, алар менә мөэминнәр, мөттәкыйннәр. Һәм алар кемнәр? Алар намаз укыйлар һәм ихтыярына карасак, нәрсәдән алар сарыф кылалар? Миммә разакнахум. Аллаһ Тәгалә биргән ризыкландыру, биргән ризыктан алар сарыф итәләр, сарыф итәләр. Үзләре ризыкны алар кеше барлыкка китерә алмый, фәкать Аллаһ Тәгалә биргәнне генә сарыф итә алалар. Һәм бу турыда ризыкландыру кешенең мәсьәләсе турында Саба сүрә 34 нче сүрәнең 39 нчы аятына карасак, анда Аллаһ Тәгалә әйтә, мөрәҗәгать итә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә, әйт ди, Кешеләргә әйт ди, Бәндәләрем, минем колларымның ризыкларын мин генә арттырам, кирәк булган кирәк вакытта, һәм киметүче дә мин генә. Һәм Аллаһ юлында, монда инде күз алдында Аллаһ юлында дигән сүзләр, сарыф итсәләр, минем колларым, Мин аларга кире кайтарырмын, ди Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә безнең сарыф итүләребез кирәк түгел. Ул безнең үзебез өчен кирәк. Һәм Аллаһ Тәгалә, әлбәттә, кире кайтарырмын, ди сарыф иткәнне. Һәм Аллаһ Тәгалә иң яхшы ризыкландыручы, ризыкландыручы. Чөнки Ул белә безгә кайчан, күпме, кемгә кирәген белүче. Һәм ризык фәкать бер Аллаһ Тәгаләдән генә. Безгә шуны аңларга кирәк, ул инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан билгеләп куелган. Бу дөньяга ниндидер җан барлыкка килә икән, кеше рәвешендә, ана карынында булганда ук ризыкның күләме билгеләнеп куелган Аллаһ Тәгалә тарафыннан. Һәм ул билгеләнеп тә куелган, һәм ул гарантия дә бирелгән, шуның хәтле ризык булачагы. Әгәр дә ризыгы бар икән, кеше үлми. Әгәр дә үлә икән, әҗәле җитү белән ризыгы бетү бергә килә. Әҗәле җитте, ризыгы бетте, ризыгы бетте, әҗәле җитте. Әҗәле җиткәнчегә кадәр Аллаһ Тәгалә ризыкны җитәрлек дәрәҗәдә һәр кешегә әзерләп куйган, билгеләп куйган. Һәм кеше шушы ризыкны хәләл юл белән алса да, хәрам юл белән алса да, ризыкның күләме үзгәрми. Хәләл юл белән алса, ул инде Аллаһ Тәгаләнең белән разый була, хәрам юл белән алса шул ук ризыкны, Аллаһ Тәгалә аның белән разый булмый һәм бу кеше сынауны үтмәгән була бу дөньяда. Безгә бу дөнья бирелгән шушы сынауларны дөрес итеп үтер өчен. Һәм шуннан чыгып карасак, әгәр дә без кеше малына, кеше хакы күбрәк инде була, аңлашыла, без кеше малына кул салганда аңлар өчен җиңелрәк, ул инде материаль яктан да кайтып калмаса да, икенче яктан караганда, әгәр дә кеше Аллаһ Тәгалә биргән. ризыкка риза булмыйча, үзенең үзенең малын арттырам дип, күршенекенә яисә бүтән кешенекенә кул суза икән, бу инде Аллаһ Тәгаләнең биргәненә риза булмау һәм килеп чыга, гомумән Аллаһ Тәгалә белән риза булмау килеп чыга. Чөнки ул кеше уйлый, Аллаһ Тәгалә гадел түгел дип. Бүтән кешегә биргән күбрәк, яисә бүтән кешегә биргән ниндидер күркәмрәк әйбер, ә миңа биргән начаррак гына. Мин миңа кирәк яхшырак, мин бит әйбәтрәк, яисә шуның кебек үк. Килеп чыга, ул кеше үзен куя Аллаһтан өстенрәк, үзе белүче Аллаһтан караганда күбрәк, ул гаделрәк Аллаһтан караганда. Шуңа күрә менә бу кеше хакы хәдисләрдә булсын, яисә аятьләрдә килә икән, ул турыдан кире килми инде, кеше хакын үтәмәгән кеше шундый кеше була. Ләкин күп кенә мисаллардан без аңлыйбыз, бу хәрам хөкемендә, чөнки Аллаһ Тәгалә моны бәйли, Коръәндә дә, хәдисләрдә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм бәйли иман белән, иман белән. Һәм бу ни өчен мөһим? Чөнки күп вакытта кеше хакына керү, ул кеше, кеше малы белән безнең арада киртә һәрвакытта күренеп тормый. Күренеп тормый. Әлбәттә, кешенең малы сейфта ята икән, без аны ала да алмыйбыз. Яисә саклый икән, берәр кайда яшереп саклый икән, ул вакытта сынау да булмый, чөнки без аңа безнең мөмкинчелегебез юк. Мөмкинчелек булмау аркасында без кеше хакына кермибез. Ә инде мөмкинчелек бар икән, нинди генә киртә була, күренә торган киртә юк. Ләкин фәкать бер киртә бар, ул нинди киртә? Бу кеше Аллаһтан курыкса. Аллаһтан курыкмаган кешегә бер киртә дә юк. Аллаһтан курка икән, бу минем өчен ярамый, миңа Аллаһ Тәгалә үзе биргән ризыкны мин сорыйм Аллаһтан гына ризыкны арттыруны, җитмәсә, җитмәде дип курыкса. Кабул итә белү, шуңа күрә Аллаһтан курыккан кеше өчен бу киртә бар. Ул кеше хакына керми, көтә Аллаһтан гына. Монда инде тормышта мисал китерергә була. Без сөйлибез иманлы кеше, имансызлар турында булганда инде бигрәк тә ачык күренә. Телевизордан шундый булган передача дип әйтик инде. Анда безнең илнең инде кешесе барган төшерергә чит илдә, аларның чәчкә бер тулы кыр. Һәм анда бер багана, бер коробка куелган, баганага язып куелган. Кемнең аласы килә, алыгыз, күпме кирәк, берсенең хакы шуны хәтле. Үзегез саныйсыз, үзегез саласыз. Безнең авыл баручы инде пешенеп бетте, кызарынып бетте, ул инде шундый үзенә урын таба алмый. Менә алар юләрләр. Монда бер камера юк, бер карап торучы юк. Ә нигә алар анда акча салалар? Аны аңлый алмадым, кешеләр пешенде, алар юләр, без акыллы. Сорап караган ул кеше аңлатып карады аларның. Ул әйтә, минем акча бар икән, мин алам, салам, акчам юк икән, мин алмыйм. Ләкин мин акча салмыйм, алам икән, миңа бит бер гөнаһ. Ну, безнең кешеләр бары аңламады, нәрсә инде ул гөнаһ. Рәхәтләнеп ал, күпме кирәк. Сине бит тотучы юк монда. Шуңа күрә иманлы кеше имансыз арасын чамалыйсыз. Әгәр дә кеше Аллаһтан курка икән, аңа акчасын сарыф итүгә караганда гөнаһ эшләү күпкә кыенрак. Ул булдыра алмый, чөнки ул һәрвакыт белә, Аллаһ Тәгаләне күреп торучы. Шуңа күрә менә бу кеше хакы Ул бик мөһим, Аллаһтан курыккан кеше, Аллаһтан курыкмый икән, аның урыны билгеле кайда булачагы. Аллаһтан курыккан кеше эш хакына керми, тырыша, Аллаһ Тәгалә биргән белән үзенең тормышын алып барырга. Һәм бер кеше өчен тагын бер бу зур сынау. Кешенең тавы күркә булып күренә, безнең татар халкында кешенең алмасы тәмлерәк күренә, кешенең җире күбрәк күбрәк анда әйберләр үсә кебек күренә. Һәм кеше уйлый башлый, Шайтан ярдәм итә, нәфсе безнең ярдәм итә, һәм кеше уйлый башлый, нәрсә уйлый башлый? Ул шундый төрле теорияләр уйлап чыгара башлый. Аңа ул күбрәк булыр ахрысы. Аның бит болай да күп. Ул аны барыбер ашамый. Мин аңарга барыбер юл бетә алмас. Шуңа күрә мин ашаганга карап нәрсә була? Аның файдалы кимеми. Яисә тагын да инде хәйләкәррәк юлга кереп китә, мин менә ул кешедән алган әйберне Аллаһ Тәгалә сарыф итәм, менә аны ярлыларга таратам. Үзен үзе аклый. Күп андый теорияләр сез аны һәр көнне бик күп күрәсез. Кеше аклый башлый үзенең гөнаһларын. Һәм бу гөнаһ эшләренә караганда күпкә начаррак. Кеше үзен әгәр дә гөнаһ эшләде, аңлады, тәүбә кылды, Аллаһ Тәгалә кайтты, ул бер хәл, Аллаһ Тәгалә кичергән, ләкин ул гөнаһларын аклый башласа, ул инде шайтан кулына әйләнә, яисә үзе шайтанга тора бара әйләнергә мөмкин, аның бөтен сыйфатлары югалырга мөмкин. Һәм без аны бүгенге көндә күрәбез күп очракларда. Һәм нинди дәлилләр килә диндә кеше хакына керү тыелган икәне турында? Алар күп, берничә сәнә китереп китә, хәдисләрдән башласак, мисал өчен, күрше хакы турында Аллаһтан Илче саллаллаһу алейһи ва әйткән, кем Аллаһтан һәм кыямәт көненнән, кем Аллаһка иман китергән һәм кыямәт көненнән курка, кыямәт көненә иман китергән, күршесенә яхшы мөнәсәбәттә булсын. Һәм икенче хәдистә аңлатты, нәрсә ул яхшы мөнәсәбәт? Гомумән, һәр кеше әйтә, мин яхшы мөнәсәбәт, ул үзе начар. Монда конкрет килә мисаллар, аның диварына, стенасына кадак та какмасын. Ул бит нәгәрә комачауламый, үзенең ягыннан тоттың да чәпәдең бер дә бер элергә кирәк, нәрсәсе бар инде. Тагын шундый теория килеп чыга, нәрсәсе бар инде, аңара кыенмыни? Шуңа күрә андый бәләкәй генә зарар да китерергә ярамый аның милкенә дә, үзенә дә. Сорау туырга мөмкин, ә мин анардан сорасам, алмаңны алырга ярыймы? Җиреңә әзрәк кенә керергә ярыймы? Сиңа болай да күп, миңа бир әле әзрәк кенә, миңа һичкем җир, бер, бер-ике сотыйны бир миңа, мин анда бәрәңге чәчермен, таратырмын ярлыларга. Яисә тагын-тагын шундый күп, яисә син миңа ярдәм ит, шундый-шундый. Иртән торуга, күршенең башы күренүгә йөгереп килә бу кеше инде, берәрсә я сорый, я тәкъдим итә башлый. Аның максаты барыбер дә үзенә ниндидер файда алу ул кешедән, ул күршедән. Бу кешеләр өчен икенче хәдис килә, Аллаһ илчесе әйткән, ул ике сахих җыентыкта килә. Аллаһ белән ант итәм дигән Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шушы бу кеше иман китермәгән. Аллаһ белән ант итәм, бу кеше иман китермәгән. Аллаһ белән ант итәм, бу кеше иман китермәгән. Сәхабәләр радиаллаһу аптыраган, кем ул? Я Расулуллаһ! Сораганнар, шул кадәр каты әйткәч. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйткән, ул ди, шул кеше кемнән Аның күршесе имин түгел. Куркып яши. Үзен хис итми, имин итеп хис итми күршесеннән. Күршесе аңардан хис итми, имин итеп үзен. Күрәсеңме ничек? Монда әгәр дә без сорап йөрсәк һәрвакыт, ярыймы, ярыймы, ул имин хис итәме үзен? Ул бит һәрвакыт ничек бу күршедән котылырга микән, бездән иминрәк җиргә барып булмас микән? Шулай ук кеше хакына керү, берәр шундый теорияләр бар чыгар, ни өчен, ни сәбәпле синеке минекенә әйләнергә тиеш? Ул киң таралган бүгенге көндә. Разук дип атала инде русча әйткәндә, ул кешене шулай шундый хәлгә китерергә, ул инде бөтен әйберен биреп, синнән котылырга риза була. Шуңа күрә бу кеше хакында юкка гына башламадык бу сүзне, ул киң таралган бүгенге көндә. Һәм Коръәндә килсәк, иң интернеттан эзләп карасагыз, иң зур аят нинди дип Коръәндә, ул Бакара сүрәсендә 282 нче аят, ышанмасагыз кайтып карыйсыз, өлеше Ул бер бит тулысынча һәм ул нәрсәгә багышланган? Бер яктан караганда уйларга булыр ул гыйбадәткә багышланган булырга тиештер дип. Намаз ничек укырга, ничек ураза тотырга, ничек хаҗ кылырга, ничек зәкят түләргә. Ләкин ул алай түгел. Аллаһ Тәгалә алдан белеп тора, кайда кеше ялгышачагын, кайда иң күп гөнаһлар кылачагын. Кайда аның нәфсе өстен алачагын, кайда аңа, кайда шайтан аны җиңел юл белән алып киләчәген үз юлыннан. Һәм бу аят тулысынча багышланган бурычка бирү турында. Гади, дөньяви мәсьәлә. Ләкин бу мәсьәләне Аллаһ Тәгалә ничек зур итеп күрсәткән, чөнки монда иң күбе кешеләр өчен мөмкинчелек Аллаһ Тәгалә юлыннан тайпылырга. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә куша, Бер-берегездән бурычка алганда, ниндидер вакытка алганда, языгыз, ди. Һәм язучы гадел булсын, ди. Һәм язучы баш тартмасын язудан, ди. Һәм алучы нәрсә кем әйтергә тиеш язганда? Язучы, язучыга әйтсен алучы, шуның хәтле алдым дип. Һәм алучы Аллаһтан курыксын, ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Киметеп яздырмасын, ди. Һәм инде безнең ике шәһид барлыкка килә, ул һәрвакыт ислам динендә бар ике шәһид. Шәһид монда күз алдына туа, шәһадә, шәһидун, күрү, күргән кеше турында, урысча свидетель дип атала инде. Сугышта Аллаһ юлында һәлак булган кеше турында түгел бу очракта, күргән кеше. Һәм ике шаһит чакырыгыз үзегезнең арагыздан, ди. Монда күз алдына тора, бер иманлы кеше икенче иманлы кешегә биргәндә, ике шаһитны иманлы үзегезнең арагыздан, чөнки алар Аллаһтан куркмаса, бер файда юк андый шаһитлектән. Алар Аллаһтан куркырга тиешләр шулай ук. Яисә ике ир булырга тиеш, яисә бер ир, ике хатын булырга тиеш, кемнәргә сез риза? Алучы белән бирүче бу шәхесләргә риза булырга тиеш, теләмәскә тиешләр, аларның иманлы һәм гадел булуларында. Һәм шаһитләр аларга мөрәҗәгать иткәндә югалырга тиеш түгел инде. Тиешле рәвештә әйтеп бирергә тиешләр. Һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итә. Кешеләрнең нинди нәфесләр нинди икәннәрен аңлап, Аллаһ Тәгалә дәвам итә бу аятта. Шаһитләргә һәм язучыларга зыян килмәсен дип. Әгәр дә зыян килә икән, зыян китерүчеләр Аллаһ Тәгалә тарафыннан зур газага, газапларга ирештереләчәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, шаһитләр дә, язучы да зыян күрмәсен. Һәм инде Аллаһ Тәгалә бу аятның ахырында нәрсә дип бетерә? Аллаһ Тәгалә, Аллаһтан куркыгыз. Аллаһ Тәгалә сезгә өйрәтә, сезне өйрәтә, өйрәтә ничек дөрес шушындый гамәлләрне кылып чыгарга Аллаһ Тәгалә разый була торган рәвештә. Һәм Аллаһ Тәгалә бөтенесен белүче, күрүче. Күрәсең, ул инде озын аят, һәм ул багышланган, бер яктан караганда, гади генә әйбергә. Ләкин бу гади әйбер безнең өчен бик мөһим. Чөнки шушы юлдан кеше тайпылырга мөмкин, шайтан юлына кереп китәргә бик мөмкин. Һәм кеше өчен бу бик кыен. Әйткәндә, тыңлап утырганда ул бик җиңел, ләкин эшләргә күчкәндә ул инде бик катлаулыга әйләнергә мөмкин. Һәм берничә мисал китереп китәсе килә. Ул инде монда шаһитлар турында бик дөрес әйтеп китәсе килә. Ни өчен ике ир-ат алына һәм ике, бер ир-ат, ике хатын-кыз, дүрт хатын-кыз түгел. Монда кайсы кеше инде ызгы чыгара, хатын-кызлар болар кеше түгел дигән күбрәк, ярты кеше. Уйлап караган кешегә, моның аятның мәгънәсен аңлаган кешегә, аңласы килгән кешегә мәгънәсен, башында да фикерләгән кешегә бик тиз ачыла. Кайчан кирәк шаһит, шаһитлар кайчан кирәк була? Әгәр дә кеше акча алды, акчаны кире кайтара. Кирәкме шаһитлар? Әлбәттә, алар кирәк. Ул кайчан кирәк? Бер кеше алды, мисал өчен, 10 мең алды, яздырды, шаһитлар күреп тордылар, 10 мең алды. Күпмедер вакыттан соң йөри башлый, белмим, мин анда 10 түгел, 5 кенә мең алдым бит, син нәрсә сөйлисең? Алган, биргән кешегә әйтә. Бай, ул еш очрый. Алганда үзеңне кешенекен аласың, биргәндә үзеңнекен бирәсең, татарда шундый әйтем бар. Кире кайтару җиңел түгел, кеше уйлый башлый ниндидер юлларны кайтармаска. Шуңа күрә шаһитлар яратылырга тиеш. Күп вакытта менә мондый кешене җитеп бетми тормышта. Я маңгаендагы чәче калган булса, маңгаенда чәченнән йолкып, яисә муеныннан каты итеп тотып, син монда сиңа җитте инде. Алган мең ун меңне, кайтар ун меңне, бүтән сүзнең ишетәсе килми дип, я бер икене эләктереп кылсалар, ике, ике шаһит бер, бер кеше белән инде ничектер, ул бик тиз арада кайтарачак, ыгы-зыгысыз. Шуңа күрә кешеләр арасында алганда, үзеңнәрдән шаһитлар алырга кирәк, ир-атларны һәм инде курыкмый торган ир-атларны. Шаһит кирәк була, кыен, скандальный ситуациядә, конфликтный ситуациядә, кайчан кеше ала һәм кире кайтармый. Шуңа күрә монда инде алына ике хатын-кыз, ул анда шушы гаятә килә. Берсе, чөнки хатын-кыз жәлли башларга мөмкин. Шулай микән? Бәлки ул чыннан да ун мең биш мең алгандыр дип. Шуңа күрә ул вакытта икенче аңарга икенче хатын-кыз әйтәчәк, юк, син ялгышасың. Ул бит алды ун меңне дип. Шуңа күрә шаһитлар булырга тиеш. Ир-атлар һәм инде гадел булырга тиеш, куркмый торган кешеләр булырга тиеш. Һәм инде берничә мисал китереп китәсе килә. Ул инде безнең Хәзинә тапса кеше, хәзинә хәзинә тапмады. Мисал өчен, булырга мөмкин кешегә акча җитми күпмедер. Юлдан бара, кошелек ята. Ул куана, бу миңа 5000 җитмидер, кошелегына бар 5000 акча. Ул куана, бу миңа Аллаһның бүләгедер бәлки. Бәлки дими әле, ул аны шулай уйлый. Миңа кирәк, Аллаһ Тәгалә миңа җибәрде, кесәсенә салды, хәзинә, әлхәмдүлилләһ. Хәзинә түгел, бүләк Аллаһның бүләге. Шуңа күрә Бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге түгел, бу Аллаһ Тәгаләнең бик зур сынавы бу кеше өчен. Әле кесәсендә акча булган кеше өчен бу сынау булмас, ул аны кесәсендә болай да акча бар. Ул мохтаҗ түгел, мохтаҗ кешегә бик зур сынау. Ислам дине күзлегеннән караганда, бу акча кемнеке? Кем югалткан, ул шул кешенеке. Тапкан кеше югалтып тапкан акча хәзинә түгел, хәзинә ул да бакчада бәрәңге казыганда хан заманында калган бер янчык килеп чыкса. Яисә бакча казыганда, агач утыртканда нефть фонтаны бәреп чыкса. Анда инде бүтән кешенең нефть үтә торган трубасы булмас инде ул. Ул инде җирне казып, Аллаһ Тәгалә тарафыннан җирдән чыккан булса, ул инде хәзинә була. Ул вакытта биштән берен ул зәкят рәвешендә түли инде. Һәм калганын үзенә кала. Монда без табабыз икән көчлек, биштән берен түләп зәкят алай тотылып булмый. Аны кайтарырга кирәк хуҗасына. Ул безнең өстә, шуңа күрә ул Аллаһтан рәхмәт түгел, Аллаһтан бик зур сынау булып чыга. Әгәр дә без аны Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен сәдака итеп бирәбез икән, Бер-ике көннән ул кеше килеп чыкса, миңа әйткәннәр, әй, син тапкан кошелек, ул бит минеке. Минем анда шундый-шундый документлар ята, карый, туры килә. Ә акча китте инде садака, ул вакытта нишли? Югалткан кеше әйтергә мөмкин, ярар инде, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булсын. Ләкин әйтергә мөмкин, минем зарплатага кадәр калган соңгы акчам бит ул. Ул вакытта инде нишлисең, үз акчаңны чыгарып бирәсең 5000, чөнки син аның хакына кердең, аның ризалыгыннан башка садака итеп салдың. Шуңа күрә ул вакытта инде үзеңнең акчаңны садака алып китә, аның акчасын кайтарырга туры килә. Һәм инде икенче кыска гына мәсьәлә, ул безнең арада киң таралган, мөселманнар арасында да интеллектуаль милек тә бар бүгенге көндә. Электә инде булгандыр бәлки, аны анда кереп китмибез. Ул бүгенге көндә киң таралган, ул һәм бүтән материаль әйбергә караганда күбрәк тә торган мөмкин. Ул инде программалар, телефонда һәм компьютерда кулланыла торган, ул аларны урлау бик киң таралган. Урынлаган программалар әйбәтләп Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен Аллаһ Тәгаләгә өндәп бик күп әйберләр ясала. Матур картинкалар, китаплар чыгарыла. Аның инде бәрәкәте үзегез беләсез, Аллаһ Тәгалә күреп торучы. Кеше сатып аласы урынга урлаган, кеше хакына кергән. Бар шундый программалар, алар язылган, бушка таратыла торган. Мисал өчен, Коръән уку буенча бар программалар, алар язылып куелган башында программа турында, бушка таратылу өчен. Ләкин бар бик зур программалар, Corel кебек, мисал өчен, Photoshop. Алар буш программа түгел, алар өчен кешеләр еллар буе хезмәт түккәннәр, бушка эшләми программа төзүчеләр. Аларга күп акча тотылган, ә аны кеше күчерде, язды, урлады. Яисә мөселманнар арасында киң таралган PDF файл җибәрә әле дигән. Ну, ул инде барыбер, әгәр дә китапны бастыручы әйткән икән, бушка таратыгыз, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Ул вакытта таратасың рәхәттән, ләкин ул һәрвакыт алай түгел бит. Ул вакытта без шулай кеше хакына керәбез һәм сизмибез, аны җыеп тагы аклыйбыз, Аллаһ Тәгалә белемен тарату өстендә эшлибез, менә китапны PDF файлын тотып таратабыз дип. Бик-бик яхшы, урлау артыннан урлау. Урлаганны сату ул тагын да гөнаһ килеп чыга. Урлаганны тарату тагын да. Шуңа күрә моңа игътибарлы булырга кирәк. Бушка бирелә икән, бушка таратасың, язылган икән, бушка бушка бирелмәгән, аны тикшерү безнең өстебездә. Ул кешедән сорарга рөхсәт кирәк. Шуңа күрә бу кечкенә генә мәсьәләләр күрсәтә, бу юлга кеше хакына керү юлына бик тиз кереп китәргә була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде безгә Насыйп итсен, Аның ризалыгына ирешерлек гамәлләр генә кылырга, алда әйткән кебек, Вә миммә разакнахум юнфикун. Безгә Аллаһ насыйп итсен, Ул биргән ризыктан гына, Ул ризыкны хәләл юл белән табып, шул хәләл юлларда, хәләл юлларда кулланып, Аллаһ Тәгалә безгә гомеребезне үткәрергә насыйп итсен.